Сабантуйдан Нурлат районы Татарстан Республикасын тәкъдим итте. Нурлатларның төп максаты район территориясендә яшәүче халыкның көн күрешен күрсәтү иде. Иртә таңнан ук төрле милләт халкы бәйрәм үтәсе мәйданга агылды. Сабантуй үтәчәк территорияның һәр квадрат метры татар халкы бизәкләре белән тулыландырылган иде. Татар һәм казак ансамбльләре гореф-гадәтләр белән бер-берсенә аерылып торсалар да, ләкин аларны рух үз-үзеңне күрсәтә белеп берләштерә. Сабантуйда аермалылыкка урын юк, чөнки бәйрәм халык өчен оештырылган иде. Все здорово, организовано, все хорошо. Люди все радужные, все улыбаются. Все замечательно, просто слов нету. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Сабантуйның дәрәҗәле кунагы булды. Нурлат районының Сабантуй авылын ул беренчеләрдән булып карады. Биредә Волгоград өлкә губернаторы вазифаларын башкаручы Андрей Бочаров һәм башка мәртәбәле кунакларга татар халкының традицияләрен чагылдырган күренешләр күрсәтелде. Бераз гына читтәрәк кергән җирдә Нурлат авылларында яшәүчеләр кунакларны үзләренә учак яктысына чакырдылар. Баянчылар, артистлар, биючеләр аларны татар мәдәнияты дөньясына алып керделәр. Татар халкының тормышын чагылдырган театральләштергән күренешне элеккеге заманда кәләш сатып алуны күрсәтте алар. Көтмәгәндә килеп чыккан аксакал беркемне дә битараф калдырмады. Нурлат ул ничә еллардан бирле кайда гына чакырсаң да, ул үткән ел Казакстанда бик матур иттереп төрле төбәкләрдә Нурлат инде үзен шактый еллар күрсәтте. Менә бүген Волгоград җирендәге Сабантуйда да тулы бер шәһәрчекне кыру ул бер яктан бик күңел җылысы бирүне сорый. Икенче яктан шушында менә катнашкан халыкның күңел җылысы ул сизелеп тора. Нурлатлар президент әйтте, үзенең бәясен бирде. Бу бәйрәмне уздыруга бик зур өлеш керткәннәр диде. Без шулай чыннан да Нурлатларга рәхмәтләр әйтәбез. Халкыбыз бик уңган, эшчән, күп милләтле халык. Шуңа күрә дә һаман шулай алгы рәттә булыгыз. Һаман шулай республикабызның рухын, республикабызның патриотик хисләрен куәтләп киләчәктә дә шулай милләтебезнең зурлыгын, милләтебезнең байлыгын раслап яшәргә язсын иде сезгә. Сабантуй авылына керә-керешкә куелган символик күпер бүгенгедән үткәнгә күчүне гәүдәләндерә сыман. Татар халкының гореф-гадәтләрен, матур традицияләрен яктырта ул. Сәхнәнең бу ягында район үзешчәннәре һәм Россия артистлары чыгыш ясады. Нурлат авыл Сабантуйын үз җырлары белән ямьләндереп җибәрде алар. Сабантуйның төп мәйданында тагын да масштаблырак зур сәхнә урнаштырылган иде. Бәйрәм кунаклары Татарстан Республикасының танылган артистлары Рәсим Низамов, Голос проекты җиңүчесе һәм катнашучысы Илмира Кәлимуллина һәм Динә Гарипова һәм башка җырчыларның чыгышларын рәхәтләнеп карады. Нурлат районы территориясенә төрле милләт халкы үзара дус, тату яши. Авыл Сабантуена әзерлек барышында Нурлатлар бердән булып эшләгәндә генә зур нәтиҗәләргә ирешеп булуын күрсәтте. Халыклар дуслыгы безнең заманда үзара аңлашуның ачык чагылышы булып тора. Монда бары тик җырмың, көрәш, чын күңелдән бер-беребезне котлап, исәнләшеп менә инде 6 елдан бирле, 8 ел инде менә Сабантуйларда җырыйбыз, төрле төбәкләрдә, чит илләрдә дә. Әле бүген генә бик күп ничә ел күрешмәгән дусларымны менә бүген монда Волгоград җирлегендә күрергә Ходай насыйп итте. Шуңа күрә ул инде начар әйбер түгел. Бер-беребезне шулай туганлаштырып, дуслаштырып, киләчәктә шулай яхшы мөнәсәбәттә, матур, җыр-моң белән, шат йөз белән күрешеп торган менә шундый бер әйбәт бәйрәм. Нурлатның чабышкы атларына җитми инде. Нурлатта шуннан да шундай матур, яхшы, беренче урын ала торган атлар бит инде шулай бит. Халкы да шулай бәйрәмнәрдә менә шундый матур уза. Сабантуйларда бер генә ел булган юк.
Yılda bulurga turu kile dip etsen de dürüst bulur. Icrak region bulsa da Tatarlar bizlerin türlerini saklap kalırlar. Jırlarını, milli jırlarımızı. Şuna kuramında üzümüzünü gösterdi. Haminde buradaki regiondaki talantlı kişilerimizni görüp, fikirlerimizni ortaklaşıp, көңілді еттіріп, сабантылар ұздырып кетеміз міне. Сабантуйга кунаклар Россиянын түрлі пушмакларынан келген иде. Волгоград, Самара, Астрахань өлкәсенә, Удмуртия, Чувашиядан, шулай ук Татарстаннан да милләттәшләребез бар иде биредә. Республикадан читтә яшәүче татарларның ана телендә матур итеп аралашулары сокландырырлык. Бездә монда бәйрәмнәр бик сирәк була. Бик шат сезне килгәнегезгә. Татарча без сөйлибез, шулай кичкенәдән укыганнар. Без школда укыдык татарча, татар школлары иде бездә без укыганда. Сабантуй мәйданында берничә авыл урнаштырылган иде. Каядыр ат чабыштары, Әүзәк мәйданда милли көрәш бәйгеләре үткәрелде. Биредә төрле үлчәү категориясендә нурлат көрәшчеләр дә бил алышты. Беренче урынны үз үлчәү категориясендә Рәмиз Гүзәеров, икенчене Рөстәм Гайнуллин, өченче урынны Ришат Әхлиуллин алды. Татарның милли бәйрәме регионнар буенча дәвам итә. Сабантуй Бөтендөнья татар конгрессы инициативасы һәм Татарстан Республикасы хөкүмәтенең зур булышлыгы белән үткәрелә. Без Волгоград өлкәсе Кече Шапурники авылында үткән 5-нче Бөтен Россия авыл сабантуенда халыклар дуслыгы һәм киң кырлы Россия мәдәниятының үзара бер урында бәйләнешенең шаһиты булдык.